Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә әздиләр. Ләкин әлеге мәкалне егетләргә генә түгел, татар кызларына карата да кулланып була. Чөнки аларның кулыннан бар эш тә килә. Тәмле ризык пешерү дисеңме, өйне чисталыкта, пөхтәлектә тоту, балалар тәрбияләү һәм әлбәттә кул эшләре. Кырымда яшәүче Эльвиса Татарова иренең иркә хатыны, 3 баласының яраткан әнисе һәм керамика остасы. Әлеге яшь шибәр ханым белән якынрак танышыйк. Күп кенә әдипләрне, рәссамнарны, шагыйрьләрне илһамландырган гүзәл Кырым. Биек таулар, чиксез диңгез, борынгы шәһәрләр, тар урамнар. Кырымга битараф калып булмый. Анда барган һәр кеше бу тарихи җиргә гашыйк була. Кырым татарлары өчен ватаннары аеруча кадерле. Монда яшәүче һәм иҗат итүче рәссамнар әлбәттә бу матурлыкны үз эшләрендә чагылдырырга тырыша. И вот меня, как керамиста, он тоже не оставил равнодушным, так как мои корни крымские, крымская татарка. Естественно, основой моего творчества это архитектура Крыма, культовые сооружения, это мечети, медресе, крымские улочки, весь крымский колорит. Это то, что я изображаю в своих работах в первую очередь. Эльвиса Татарова яшь рәссам. Үзбәкстанда туып үссә дә туган җире итеп Кырымны саный. Күп кенә кызлар сыман ул да балачакта курчаклар белән уйнаган. Балчык һәм тозлы камырдан төрле әйберләр ясаган. Күпчелек кешеләрнең әлеге шөгыльләре балачакта кала. Эльвиса бу һөнәрен ташламый, ул аның яратып башкара торган төп эшенә әверелә. Пробовала разные материалы, и соленое тесто, и что-то с гипсом, какие-то свои находила, искала. Вот, смеси. Конкретно с глиной, с керамикой я столкнулась уже будучи, наверное, в классе 10. И твердо для себя решила, что это тот материал, который мне очень интересен. Кызы сәнгать өлкәсен сайлагач, әнисе риза булмаса да каршы килми. Но всерьез это все не воспринимал. Думаю, что все-таки в перспективе она будет такой, возьмет профессию более такой практичной, можно сказать, там экономистом, бухгалтер, может даже как бы врачом. Әмма Эльвисаның диплом эшен күргәч, әнисе соклануын яшерә алмый. Ул әле бүген дә кызының беренче эшләрен саклый. Вот с этих маленьких работ, цветочков, вазочков, Эльвиса начинала свою работу. Правда, она использовала тогда не керамику, не глину, а использовала в своей работе тесто соленое. Вот. Также не краски, а вот иногда подручным материалом ей был даже лак для ногтей, обычные, белые краски. То есть она использовала все, что угодно. Якыннары, туганнары аңа мөмкин кадәр ярдәм итәргә тырыша. Хәләл җефете исә аның иң беренче тәнкыйтьчесе дә, сокланып караучысы да. Керамика бик үзенчәлекле материал. Ясаган әйберләре бер-берсен кабатламый. Һәрберсе аерылып тора. Чөнки мичтә киптергәннән соң ничек килеп чыгасын алдан фаразлау мөмкин түгел. Декоратив тәлинкәләр, паннолардан тыш Эльвиса Кырым татарлары йорты почмагы да ясый башлаган. Меня попросили сделать для детского сада уголок. И вот, чтобы привить детям вот любовь к таким ценностям, как гостеприимство, уважение к старшим, воспитание подрастающего поколения. Столик в крымско-татарском стиле, джизве, это символ гостеприимства крымских татар, это из ислама, а также бешик, люлька. Сет, на котором встречали гостей. Кырым татарларына хас булган орнаментларны еш куллана. Мәсәлән, кояш, ул вакыт агышының символы. Яхшы гамәлләр кылырга ашыгыгыз. Вакыт тик тормый, минутларны саный дигәнне аңлата. Һәм әлбәттә, күп кенә эшләрендә мәчетләр чагылыш таба.
Невозможно представить себе Крым без крымских мечетей, без минаретов. До высылки крымских татар в Крыму было более 1500 мечетей. Это в Бахчисарае было около 36-40 мечетей. Эта работа называется «В окрестностях Кокос». Кокосская мечеть и прилегающая к ней улочка. Гулемлер вывешивали на балкончике. Приоткрытые двери, символ гостеприимства татар. Мечеть была воздвигнута на средства мецената Юсуповых, потомков Юсуповых. Һәр эшенә дә күңел җылысын сала ул. Шуңа күрә ул ясаган декоратив тәлинкәләрдә Кырым урамнары җанланган сыман була. Әйтерсең, менә хәзер манарадан азан тавышы ишетелер дә, Бакча сарайының тар урамында күрше-күлән җыелышып, соңгы яңалыклар белән уртаклашыр. Алга таба да шундый иҗат җимешләре булдырырга язсын сиңа Эльвиса. Лилия Сиражиева, Татарлар, Кырым.